Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лесян Галиева исәнмесез бүгінгі шығарылышының төп темалары. Ознакайда ата-аналар бірдәм дәүләт имтиханында кешеләрен сынап карады. Әлмәттә Урсалтауда бәйгесе тонлы һәм бәрмә уен коралларында уйнаучыларны җыйды. Колабыз укучылары тирәлектә ориентлашуда көч сынаша. Ознакайда ата-аналар арасында БДИ тапшыру көне Бөтен Россия акциясе узды. Акцияның максаты чыгарылыш сыйныф укучыларына һәм аларның әти-әниләренә бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек белән бәйле психологик киеренкелекне бетерергә ярдәм итү. Имтихан тапшыруның киеренке мизгилләрен безнең махсус хәбәрчебез Эльмира Шарифуллина үз җилкәсендә татып карады. Для нас очень важно, чтобы дети в этой процедуре прохождения максимально меньше времени теряли на механическую часть. Акциядә Мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева, Россия пенсионерлары берлеге Бөтен Россия оешмасының җирле бүлекчәсе рәисе Зөфәр Әхмәтов, Ознакай муниципаль районы хатын-кызлар советы әгъзасы Надежда Юдина, Ознакай муниципаль районының иҗтимагый советы рәисе, иҗтимагый палата эксперты Лилия Әхмәдишина, мәктәп директорлары, әти-әниләр катнашты. Имтиханны бергәләп тапшырабыз. Мондый чара Ознакайда ел сайын үткәрелә. Быелгысы Ознакайның 5-нче мәктәбендә 6 аудиторияда барачак. Сегодня Имтихан тапшыруның барлык шартлары хакында без бүген әти-әниләргә сөйлибез. Әлбәттә, алар бүген имтиханның җиңеләйтелгән вариантын эшләячәкләр. Моның өчен 1 сәгать вакыт бирелә. Теләүчеләр иншада яза алачак. Оештыручылар барысын да аңлатачаклар. готовы для приема. Катнашучылар үзләрендә зур җаваплылык тоеп дулкынландыргыч минутлар кичерделәр. Гөлчәчәк Хаҗиева районда уздырыла торган чараларда актив катнаша. Монысына да бик теләп килдем диде ул. Әти-әни буларак килдем. Үземнең дә кызым быел 11-нче классны бетерә. Менә шушы егыда катнашып, баламның хәләтен үз җилкәмдә тоеп карыйсым килде. Имтихан көндезге сәгать 10-да башланып китте. Имтиханда әти-әниләр белән рәттән чыгарылыш сыйныф укучыларының әби-бабалары да, төрле өлкәләрдә хезмәт куйган ветераннар да бар иде. Бүген безнең ата-аналар бердәм дәүләт имтиханын бирәчәкләр. Җәй көне балалар бу имтиханны ничегрәк үткәннәрен танышачаклар. Катнашучылар рус теле буенча имтихан тотты. Нәтиҗәләр соңрак билгеле булачак. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда Рәис Нәгыймов исемендәге Урсалтауда Бөтен Россия фестиваль бәйгесенең бәрмә һәм тынлы уен коралларында башкаручылар туры узды. Тантанага бай бу бәйгене безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Рәдифә Нигъманова дәвам итә. Рәис Нәгыймов исемендәге Урсалтауда фестиваленең тынлы һәм бәрмә уен коралларында уйнаучы коллективлары арасында оештырылган этабында 88 солист һәм 16 коллектив катнашты. Бу номинация мөгаен иң тантаналы бәйгеләрнең берседер. Шуңадыр бәйгене тынлы оркестр коллективлары ачада инде. Конкурсантларны күренекле сәнгать әһелләре укытучылар бәяләде. Аларның барысы да кайчандыр бүген Рәис Нәгыймов исемен йөртүче музыка мәктәбен Фәрит Яруллин исемендәге музыка көллиятын тәмамлаган. Конкурс он определяет именно уровень музыканта. А потом, опять же, этот конкурс заставляет молодых и юных талантов как-то двигаться вперед. Коллективлардан соң сәхнәгә солистлар күтәрелде. Гадәттә аларның саны оркестрларга карый күбрәк. Флейта, саксофон, кларнет, тромбон һәм башка тынлы музыка уен коралларында уйнаучы республикабызның музыка һәм сәнгать мәктәпләре укучылары үзләренең күплеге һәм хәҗәеп талантлары белән сокландыра. Я еще учусь и выступаю. Показываю, на что я могу. Я испытывала немного волнения, потому что все-таки это такой большой конкурс. Но я знала, что я хорошо знаю свою партию, и то, что могу ее сыграть, и могу ее сыграть с минимальным количеством ошибок. Рәдифә Нигъманова, Рафаэль Сайфин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кем беләндер сөйләшәсе килә. Әлмәт театрының яңа арт мәйданчыгында узган шигъри музыкаль кичә әнә шулай дип аталды. Аның төп герое Татарстан Республикасының атказанган артисткасы Мәдинә Гайнуллина. Ушатасы килә. Кем беләндер сөйләшәсе килә. Әлеге кичә сүзләр һәм музыка дуэты. Республикабызның атказанган артисты Мәдинә Гайнуллина бу программага ретро музыканы туплаган. Очрашуда яңгыраган җырлар Фуат Әбүбәкеров, Резида Ахиярова, Эльмир Низамов көйләренә язылган җырлар. Мин
Ümüşsüz hayal edinen Әнесін сағынып йылауа Фәнисия Рулин, Лена Шагырҗан, Эльмира Жәлилова, Ланыш Равилова, Венера Мәхмүтова һәм якташыбыз Нәфисә Сабирҗанова шигырьләренең яңгыравы да театр сәнгатен сөючән мәдәләрне сагышландырды, елмайтты, уйланырга мәҗбүр итте. Мин тау Мен шундый тып-тын тау Дәшмимен Тынлык ул горурлык асылда Инанам Сирәкләр тоячак йөрәгем тибуен табаны астында Бер сәгатьлек кичәдә Татарстанның халык артисты Рошания Фәйзуллина, театр артистлары Рошан Мөхәммәтҗанов һәм Илүзә Нәбиуллина катнашты. Таднев Хәйрия фонды ярдәмендә яңартылган музейның шундый үзенчәлекле мәйданчыкка әверелүе театр яраткан тамашачылар өчен зур бүләк. Бу очрашу моны тагын бер кат раслады. Якын арада биредә тагын үзенчәлекле очрашулар көтеләчәк. Театр афишасын күзәтегез. Рәдифә Нугманова, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сүз уңайынан Әлмәт театры Пушкин картасы кулланучыларының да мәхәббәтен яулый. Соңгы 2 елда әлеге программадан файдаланып, спектакльләрне 17200 студент һәм мәктәп укучысы караган. Агымдагы елда исә театрга 4000ләп яшь тамашачы карты буенча килгән. Моны исәптә тотып, театр Пушкин картасыннан кулланучылар арасында акция игълан итә. Аның өчен карта белән 5 билет алырга, шуларга исем һәм телефон номерын язып 154нче бүлмәгә тапшырырга кирәк. Шуннан соң иганәчеләрдән бүләкләр уйнатылуын көтәсе генә кала. Элемтә өчен телефон 45 46 06. Мәдәни мирасыбызны саклаучылар дигәндә ирексездән авыл халкы күз алдына килеп баса. Дөрестән дә бүгенге милли гырыф-гадәтләребезне булуы белән без авылларга рәхмәтле. Бу җыр-моңга, бәйрәмнәргә генә кагылмый, сүз халкыбыз җәүһәрләрен тәшкил иткән кәсепләр халкында. Яңа Кәшер авылында гомер итүче Тәслия апа Әхмәтгәрәева әнә шул күп булмаган осталарның берсе. Күп санлы тастымалар, карават япмалары, мендәр ташлары. Бу матурлыкны Яңа Кәшер авылында яшәүче Тәслия ханым булдырган. Аның бу эшләре районыбызда узган төрле чараларда да бәйрәм күрке булып тора әле. Тәслия апа Әхмәтгәрәева турында авылдашлары еш кына кулларыннан гөлләр түгеләди. Җәен ишек алды. Үй каршысына түтәл тутырып үскән гөлләрне генә түгел. Шул гөлләрне тукымага чигеп күчерә белгән уңганлыгына күрә шулай мактала ул. Оста кулы Тәслия апа Акчишмәдә туып үскән. Кечкенәдән әнисенә кызыгып, үзе дә энәҗеп тотарга өйрәнгән. Яни һәр вакыт буш вакытында шигү белән утыра торган иде. Мин шундый кызыгып, шул шигү шигәсем килеп йөрде. Яни ишкә киткәч, ак белән кара кәтүк алдым да, бүлмәк итәген чикмәкче булдым. Ул бөрелде дә куелды. Матур чыкмады. Шуннан яни күрсәткәнем, кызым, алай шигәсем килгәч бирәм, сиңа киергә бирәм, менә матур җипләр бирәм. Әйдә шигеп кала дип. Менә шуннан башланып китте. Укырга да кермәгәнем. Тәслия апа кибеттә сату иткән, балалар бакчасында эшләгән, мәдәният йортында эше белән дә дан тоткан. Шигеш чигүне күз нурын түгеп утыру дип түгел, күңел тынычлыгы, җан рәхәте алып килә торган шөгыль дип кабул итә. Менә матурлык, шул хәтлек матурлыкны яратам инде мин. Әле җәйгелектә менә шушы капка төбен ясыйм бит инде мин матур иттереп. Аның әйберләре әле җыеп кертеп куйган килеш, кайсы гаражда, кайсы бакчада, кайсы парниктә торалар шунда. Анда да мин шулай итеп җир шары ясап, аныңарга күгәрченнәр утыртып куйганын. Бу нинди чәчәк белән тутырдың җир шары кебек үзе диләр. Менә бөтен җир шарыбыз шушындый матур булып торсын өченгә. Бүген дә Тәслия апаның тик торганы юк. Күршеләрендә генә урнашкан мәчеттә укып белем ала. Мәет юу кебек үтә дә саваплы һәм җаваплы эшне башкара. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт укучылары исә спортта ориентлашуда көч сынашты. Уен Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге мәдәният һәм ял паркында үтте. Спортта ориентлашу буенча уеннарда бүген калабызның 7 яшьтән башлап мәктәп укучылары катнаша. Алар шәһәр территориясе паркында 12 ноктаны табып үзенең шәхси карточкаларында билге куярга, шулай иттереп шәһәр территориясендәге паркта үзенең шәп итеп ориентлашуын расларга тиешләр. Тирәлектә ориентлашу спорт төре буларак бик күп илләрдә популяр. 20нче гасыр башында Скандинавиядә нигез салынган бу уенны Европада да, Көнчыгышта да уйныйлар. Әлбәттә узган ярышлар исә шәхси беренчелектә алдынгыларны билгели. Сутью этого вида спорта – это ориентирование на местности, умение читать карту, то есть понимать то, что расположено на карте, соотносить это с местностью, находить контрольные пункты и все делать это как можно быстрее. Ярышларда 7 яшьтән башлап 17 яшькәчә 40 мәктәп укучысы көч сынашты. Белгечләр фикеренчә, бу уен мәктәп программасына кергән фәннәрдән белемнәрне арттырырга да ярдәм итә.
Бу спринтлар кубогы исеме астында узган район ярышларының 3-нче этабы. Һәр этаптан алынган очколар берләштерелеп, 8 яшь категориясендә җиңүче билгеле булачак. Первые два этапа проходили у нас в декабре и в январе. Вот, предполагается всего 4 этапа. Финальный 4-й будет в апреле при поддержке Федерации спортивного ориентирования Республики Татарстан и Центра внешкольной работы Министерства образования Республики Татарстан. Проходить он будет на территории Каскада прудов. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.